Роберт Рәшит улы. Ярышларыбызның төп иганәчеләре, эшмәкәр Хәкимов Динар Мансур улы, авыл җирлеге башлыгы Зарипов Илсур Гарифуллович, Татар Борнае мәктәбе мөдире Минсагирова Гөлүзә Насих кызы. Рәхмәт бик зур. Хөрмәтле дуслар, әйдәгез инде беренче итеп котлау сүзен тапшырабыз Билалов Рәшит Абрар улына. Рәхим итегез, Рәшит. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле көрәшчеләр, тамашачылар, остазлар. Чыннан да бүген менә беренче тапкыр менә шундый зур, матур төзелгән мәктәпнең спорт залында иганәчеләр, авыл җирлеге башлыгы белән бергә оештырылган көрәш ярышына җыелдык. Районыбызда ярышлар, күп төрле ярышлар үтеп тора. Көрәш безнең районда бик көчле үсеш алган. Һәрбер спорт төрендә безнең районда җитәкчеләр билгеләнгән, алар контрольдә тота менә бу ярышларны. Көрәш буенча инде безнең районда җавап бирә Гадиев Роберт Рәшитович. Чыннан да көрәш зур үсеш алды, ярышлар еш булып тора. Элек ярышлар район үзендә генә үтә торган булса, менә хәзер инде шундый спорт, матур спорт залларыбыз булгач, авылларда да шундый ярышлар була. Мин сезгә бүгенге ярышларда матур көрәш күрсәтеп, Көчлеләр җиңсен иде дип, яраланмыйча, ватылмыйча, матур гына көрәш күрсәтеп, матур иттереп менә шул ярышны уздырып китәргә. Барыгызга да уңышлар, исәнлек-саулык телим. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Котлауларны дәвам итәбез һәм сүзне бирәбез Гадиев Роберт Рәшит улына. Хөрмәтле борнайлылар, көрәшчеләр! Чыннан да инде бүген шундый шатлыклы көн дип әйтик инде. Бәйрәм, беренче көрәш, көрәш уздыру бәйрәме. Безнең спонсорларыбызга зур рәхмәт әйтәсе килә. Менә быелгысы инде елны шундый матур Мәктәп ачылуы, яңа мәктәп, яңа спорт залларында үткәрүе тагын да шатлыкландыра, шатландыра инде. Менә көрәшкә килгәндә инде безнең зур рәхмәт әйтәсе килә безнең тренерларыбызга, Фиряз абыйга, ул балаларны һәрбер соревнованиеләргә китереп, һәрбер безнең Рәшит абый әйтеп үткәнчә, ай саен районда бер һәрбер авылда көрәш буенча соревнованиеләр үтә. Шунда балаларны йөртеп, үзләре белән Көрәштереп, шулай матур гына бу эшне оештырган өчен рәхмәт әйтәсе килә. Көрәшчеләребезгә инде, әйткәнчә, матур, чиста көрәш һәм җәрәхәтләр алмыйча гына, яхшы гына көрәшеп, бүгенге бәйрәмне уздырырга.